Мамадыш районында провизор госпиталь ачылды. Ол район үзәк хастаханәсенең йогышлы аурулар бүлеге базасында урнашкан һәм 20 урынга исәпләнгән. Биредә инфекциялар белән авыручыларга үз вакытында диагностика ясалачак һәм медицина ярдәмен күрсәтәчәкләр. Провизор госпиталеннән безнең репортаж. Мамадыш район үзәк хастаханәсенең баш табибы Дамир Хаҗиев сүзләренчә, бүгенге көндә төбәктә коронавирус инфекциясе таралу белән бәйле вазгыять бөтенләй куркынычлы түгел. Көн саен уртача 1-2 пневмония очрагы искәртелә. Бер ай элек тә шушындый ук саннар иде ди баш табиб. Әмма салкыннар башлану белән сезонлы авырулар, грипп һәм ОРВИ белән чирләүчеләр саны арткан. Провизор госпитале пациентларга үз вакытында дөрес диагноз куярга һәм тиешле дәвалау усулы билгеләргә ярдәм итә. Бүгенге көндә бара безнең килеп кушылды шушы сезон өчен булган чыга торган ОРВИ дип әйтәбез инде, острый респираторный вирусный инфекциялар вакыты. Менә шул килеп чыкканга да безгә бүгенге көндә кисезрәк бөтен кешеләр дә инде хәзер температура итә башлауга сразу куркалар коронавирусный инфекция дип. Һәм инде безгә дә менә бүгенге көндә аны отдифференцировать итер өчен кешеләрне инде больницаның отделениенең якын булуы тоже кешеләр файдасына гына уйный. Кешеләрне бүгенге көндә башка районнеге шәһәр больницаларына салырга авыррак, Чаллыда, Елабугада үзебездә булгач доступность все-таки барыбер рядом, якын. Һәм бүгенге көндә инде шуңа күрә дә без инде кешеләрнең состояниесенә карап, бүгенге көндә анализларын алып, дальше уже определяться итәбез стационарный лечение алып барганларга или амбулаторный лечениеме. Вируслы авыруларның катлаулы очраклары да искәртелә. Андый авыруларны Чаллы шәһәренең йогышлы авырулар хастаханәсенә җибәрәләр. Но бүгенге көндә инде безнең лечение Чаллыда да, Елабугада да, Казанда да бездә дә шул ук бер методический рекомендациялар, алар инде үзгәртелеп киленде моңынча хәтле. Һәм инде шуңа күрә бер төрле методика белән лечить итәбез. Авыр неләргә больнойлар өчен инде безнең бар консилиум, анда уже профессорлар подключаться итә, видео режимда без алар белән консультироваться итеп, лечениене корректировать итеп, кирәк вакытта безнең Чаллыга переводить итеп инфекционный больницага без аларга закреплен, алар белән бергә эшлибез, берлектә эшлибез. Һәм инде кешеләргә әйтәсе килә, если авырта башлаган чиракта, менә инде әйткәнчә сезонный безнең вирусный инфекция да бара, коронавирус да бара. Беренче көннән үк врачларга обращаться итсеннәр иде дип. Бик күп случайлар безнең киләләр, берәр атна антибиотик эчәләр, аннан соң икенчесе менә әйтәләр. Бу схемалар берсе дә дөрес түгел, берсе дә эшли торган схемалар түгел. Шуңа күрә инде монда именно иң простой препаратлардан, ул грипферон, орбидолдан башлап, дальше уже дәвам итәргә кирәк именно врачларның рекомендациясе белән бу лечениеләрне. Баш табиб әйтүенчә, тән температурасы күтәрелүе бу әле коронавирус белән авырыйм дигән сүз түгел. Шуңа да кемдер тәкъдим итә дип, антибиотиклар эчәргә ашыкмаска, беренче чиратта участок табибына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бүгенге көндә Мамадыштагы провизор госпиталендә 9 авыру дәвалана. Шулпан Амири, Мамадыш районы.